Yañı yılnı ilk künleri bizim Gasprinskiy kitaphanesinen keçireyatqan bu tedbirimiz dostluq, ortaqlıq işbirliginen kene başlanayatır. Bu ananeviy bizim işbirligimiz, çünki tilimiz ve medeniyetimizge bağlı bazı tedbirlerni mına bu beraber keçirgenimiz o halqqa böyle bir örnek de körsete, bir olmağa, beraber bazı şeylerni çezmege, quvanmağa da. Mına bizim pek bir soñki vaqıtta raatsızlağan mesele, özümizni dülber, zengin tilimizde halqımız az laf etip başlayatır, qullanmaylar. Siz onı soqaqtamı, birevniñ evine kiresizmi, azdan-az er bir qırımtatarları özüni tuvğan tilini mına böyle qullanmaylar. Yazıq ki, qırımtatar qorantalarında bile bizim özümizni tilimiz öyle saip degil, yabancı til qoranta tiline çevriliyatır. Biz oña pek ratsızmız. Şu sebebiyle nasıl kitap çıqa, kim ne ete, biz oña pek quvanamız ve er evelâ teşekkürimizni bildiremiz. Mına bir qaç yıl oldı, Qırımğa devamlı kele Moskvadan aviatsiya institutında matematikadan ders bergen matematika ilimleri namzeti Aleksandr Vladimiroviç Goreinov, a biz oña Saşa Goreinov dep alıştıq, ilim adamı, ve o o qadar bizim tilimizge qara sevda oldı ki, asıl o laf etip başlasa, Diger tilden bir söz qoşmay. Rusça laf etse, özüniñ tuvğan tili temiz laf ete, qırımtatar tiline laf etkende, onı eşitip til ögrenesiñ. O örnek bizim içün. Laf etmek qoy tursın, Aleksandr Goreinov qırımtatar halqınıñ mına bu bazı problemalarınen de böyle bir meraqlanıp da degil. Sanki biznen o qaynay, bu bizim mına bu meselemiznen ezgi çeke. Ve Qırımnıñ toponimika meselesinen oğraşa. Mına qaç yıl oldı, o bizim böyle bir arqadaşımız oldı. Nasıl oquğanları berildi. Rus tilinde mına, mına bu rus, rus sözüne oşağan söz bildire, bu ifade ete bu arif dep. Ekinci ilâve bu işte o imlâ qaideleri desek olmazdır, ebet o öyle ilmiy şekilde Azırlanğan imlâ qaideleri degil, o, nasıldır tevsiyeler, eñ sıq rastkelgen imlâ hatalarını yapmamaq içün nasıldır öyle tevsiyelerdir. Meselâ, biri ı-mı, i-mi yazayım dep tüşünse, o mında cevap tapar. Aselet, mına bu sual içün böyle bir bölüçik bar, anda işte bu mesele añlatıla. Ve üçüncisi, Qırım Köy qasabalarınıñ tarihiy adları, onı bir zamanlarda men öyle ayrı bir samizdat kibi bastırğan edim, printernen, tanış-bilişlerime, öyle gazetalarda, radioda, televideniyede çalışqan adamlarğa bergen edim. Ondan, ondan berli endi bayağı vaqıt keçti. Anda, ebet, em de hataçıqlar bar edi, em de bazı öyle çubarlıqlar. Olarnı tüzetmege tırıştıq biz. Birinciden, men teşekkürlerimizni bildirmek isteyim. Bu, mına bu körüşüvimizni teşkil etmege, keçirmege yardım etken adamlarğa. Bu, elbette, Gasprinskiy kitaphanesi ve şahsen Leyla hanım Qadırova, müdir muavini, em de Maarifçi birleşmesi ve Safri oca Kacametova. Aslında, bu Safri ocanıñ teşebbüsinen keçirile bu, işte, taqdim. Onıñ laf etkende, o teklif etti, mına, taqdim eteyik, keçireyik dep. İşte, sağ olsun bu adamlar. Birinciden, ğaliba, Seyran ocanıñ suallerine cevap bereyim da. Birinciden, ne içün bu tilni ögrenmege istediñ dep soradı o. Qırımda oturğanım içün işte. Aslında, esas şimdi oturğan yerim Moskva şeeridir, amma babam mında doğıp ösken, Qırımda. Men sıq-sıq kelem. Aslında, mektep çağında, student çağında daa sıq kelgen edim. İşte, o zaman da merağım peyda oldı, çünki yanımızda bir halq yaşay, bu halqnıñ tili ne eken, medeniyeti ne eken. Soñ kene bu toponimika degen şey bar da, mında köylerniñ adlarını deñiştirdiler bir zamanlarda, amma dağlar, özenler qaldı. Mına Çatırdağ degeni ne manağa kele, işte, böyle suallerim bar edi. İşte, ondan sebep böyle bir merağım peyda oldı. Başta, işte, bir-eki söz ögrendim. Soñ endi öyle ciddiy olaraq student olğanda ögrenmege başladım. Ve aslında, menimce, o tabiiy bir şeydir. Yazıq ki, şimdi böyle cemiyetimizde böyle bir o hastalıq kibi bir şey. Yani beraber eger bu Qırımda eger beraber yaşasaq, demek bir-birimizni bilmek kerekmiz. İşte, bu, menimce, tabiiy bir fikir, amma yazıq ki, o şimdi öyle nasıldır hucur kibi sayıla çoq adam tarafından. İşte, qaytıp ögrendim deseñiz, başta, ebet, derslik, luğat, olardan bir malümat alıp, şu derslikni keçirip, türlü neme, vazifeler yapıp, ögrenip başladım. Nasıldır belli bir seviyege irişken soñ, endi qulağımnen, tilimnen ögrenip başladım. Yani nasıldır sade ibareler, sade cümleler qurmağa ögrengen soñ, endi adamlarnen laf etip, olarnıñ lafını eşitip, işte, şu ögrenüvni devam ettim. İşte, öyle de oldı. Qararnen o menden 5 yıl aldı desem olur. İşte, yani 2005 senesi laf etip olamadım. 2010 senesi öyle normal seviyede endi laf etken. Ana işte yarattı bu kitapnı, mına, aldıñızda tura, bu luğatnı diycem. Bu luğat özü acayip. Ana mında rusça sözler, soñ berile tatarcası latin grafikasınen. Eger latin grafikasını ögrengenler, latin grafikasında yazmağa sevgenler olsa, işte, ana olar içün bu pek yahşı bir qullanma. İleride, elbette, daa epimiz de latin grafikasını keçermiz degen ümüt da bar. Eger o vaqıt kelse, epimizge soñ hızmet etecek bu kitap. Bu kitapnıñ soñunda daa ilâveleri de bar, prilojeniyelari. Mına yañı Safire ocamıznıñ aytqan nesi, toponimikası mında bar, onıñ yapqan bütün Qırımnıñ köyleriniñ adları bar. Ondan ögünen karta çıqarğanda bek qarap bilesiz. Ve ana şu aytılğan grammatika da mında bar. Ekisi de bar. Mına bu grammatikası. Deycegim, bu üç türlü kitap. Mında içinde üç türlü material bar. Sağ olsun, şu Vadim Aldanoviç mında yoq, Mereyev bir işlerden sebep kelamayıp tura. Ana ekisi şey qoşulıp, bir anavı tandem deyler, e, tandem, eki adam qoşulsa, tandem olıp, bu kitapnı yarattılar. Qısqa vaqıtta yaptılar, pek uzatmadılar. Ne qadar vaqıt keçti? 3 yıl. 3 yıl, e? 3 yıl o bir şey degil. Böyle balaban kitap çıqarmaq içün 3 yıl bir şey degil, doğrusını aytacaq olsaq. Bağçasarayda Orlov degen bir oğlan bar. O tercime ete bizim şairlerniñ yazğan şiirlerin ve kitapçıq yapıp nede İnternette var. Vagonlarda satıp. Vagonlarda satıp yüre. Возьмите, почитайте и почувствуйте красоту крымско-татарского стиха dep. Elektriçkalarda. Elektriçkada. Ne qadar büyük şey bu.